Şişme suundan da temne şişme suun su içken yok hala bizden. Bu avul başındагы şişme, onun 100 yıllık tarihi var diye şu jirlikte tuğup üsken Ruslan Jelayev. Suu temli bulgaç kurşu rayonlardan da kileler iken. Ama bu yazda fermer kilip şişmege yolunu yaba. Gerekeşli yılgasın boğup şunda farel jibere. Bu balıkka urşir için solkun su kirek. Yılga көтеріліп bir şişme indi su astında kalgan. Hazır ikincisine de hoca bulmakçı deyip bir şılı avul halkı. Yaz kenarlar kilip, bunda urnaşkanlar turusunu aytkanda hoca bulurga tırşalar indi. Namda şişmege kişilerin kırtmışı urman bizniki deyip. Bizni urmanға кіртмезлер, қойын суынан қуып жіберді. Міне şu arındatır. Екі қарауыл сылсыбары сақлап тұра. Avulga su kirtilmegen halı gımır boyu şuşundan içerge su taşıgan. 36 yıl mında kelin болып түшкенге мына шушында еземой елетім. Biz жеу ташыбыз бар, мына Расима апалар алар киләләр, Расима апа түгел, Мәдинә апалар алар киләләр, машина белән алар суны тоже моннан алып китәләр. Түзеліш башланғаш су бойда пішіранды дей ауыл халқын. Әлік береде күту күткенлер. Хәзір бар жерде түзеліш материаллары аунап ята. Үстеуіне фермер этлерін дә бәйләми дейлер. Biz ушаратникта үстік, шунын суын іштік, шушында ойнап үстік. Biz против, что шушында кімнәрдір келіп көжа болғанға. Biz хәзір бұл ратникка келе алмайбыз, потому что мында эт іш қындырылған. Бу безнең өчен бик кадерле ностальгия. Мин монда әле күптән килгәнем юк. Менә килдем и тыякларда уже хикмәтне күреп менә йөрәк әрни просто. Бу шишмә кем өчендер вообще важно, моннан су алалар. Мы тут росли, у нас деды, прадеды тут росли. Бу законлы эшмәм. Шуны белер өчен бүген халык арендатор белән очрашты. Мин халыкны кумадым, алар өчен шишмәгә юл һәр вакыт ачык дип җавап бирде фермер. Киресенчә ул бу урынны төзекләндереп, ял итү урыны ясарга тели икән. Я здесь создать уют для народа. Мин монда халык өчен ял урыны булдырырга планлаштырам. Кеше күп килә бит, чатырлар куеп, балалар мәйданчыгы ясарга исәп бар иде. Гаиләләре белән килеп ял итсеннәр өчен. 3 гектар җирне фермерга 49 елга биргәннәр. Якын тирәдә иң зур форель фермасы төземәкче ул. Инде 50 мең мамишны суга җибәргән. Яңа хуҗалык, ул яңа эш урыннары да бит. Район икътисадына да файда ди арендатор. Бу җирләрне авыл хуҗалыгы эшен алып бару өчен арендага бирергә ярый. Бернинди шикләүләр дә юк дип белдерде безгә Җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре палатасы рәисе. Примерно 3 гектара земли. Якынча 3 гектар җир биредә. Алар катлаулы кадастр номерыннан бүленеп бирелде. Бар да закон нигезендә эшләнде. Бернинди каршылыклар да күрмәдек. Әгәр дә шикләүләр булса, без су ресурслары буенча Иделкама территориаль идарәсенә мөрәҗәгать иткән булыр идек. Шишмә һәм сулыклар су реестрында исәптә торыр иде. Без андый очракта ул җирләрне арендага бирә алмыйбыз. С выездом кадастрового инженера. Әмма экологлар башка фикердә. Министрлыкка хәбәр итүләренчә, фермер сулыклардан куллануга рөхсәт кәгазе алмыйча эш башлап җибәргән. Кәрәкәшле елгасы су саклау зонасында. Димәк, елгада рөхсәтсез берни дә эшләп булмый. В ходе обследования было установлено, что Әлеге тирәләрне карап чыккач, су саклау зонасында буа өчен җир казуларын ачыкладык. Кәрәкәшле елгасы су саклау зонасына керә. Елга яран рөхсәт кәгазе булмыйча үзгәрткәннәр. Бу су кодексын бузу дип санала. Шулай ук ул территориядә законсыз чүплек тә бар. Хәзер әлеге җирләрнең кемнеке икәнен белер өчен Җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре палатасына хат юлладык. Әгәр фермерның гаебе расланса, аңа 10 мең сумга кадәр штраф яный. Шулай ук ул табигатькә китергән зыянны да капларга тиеш була. Хуҗалыгын кире сүттерергә дә мөмкиннәр. Бу җирләрне арендага башка кешегә бирүләре дә билгеле булды. Фермер субарендатор булып кына бара. Хәзер бу эш буенча тикшерү эшләре башланган. Район җитәкчелегенә дә сораулар булырга мөмкин. Су саклау зонасындагы җирләрне ничек итеп шәхси кулларга тапшыра алганнар һәм ни өчен моңа җирле халыктан башка берәү дә игътибар итмәгән. Хәзер бу тирәдә яшәүчеләр прокуратура һәм Россельхознадзор идарәсенә хат юллаган. Алар шишмәгә дә, урманга да һәр вакыт юл ачык булыр дип өметләнә. Ютазы районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.